Муса Жәлил. Суғыштан соң май айында тағын жиналырбыз. Қызыл шәрәп келер табынға, бакалларның күміс шыңы білән табын жыры яңырар тағында. Істәл тулар жанлы шәшәк білән, шәшәк төсле қызлар, усаллар қаш кырын гына үпкән булып, құтлап безнең кулны кысарлар. Бик күңелле булыр бу очрашу, шундый авыр көннәр кичереп, без шараттан түгел, шатлыктан җырлашырбыз бәлки исереп. Кой берәүләр булмас бу табында. Алар урыны шулай буш калыр, һәм беренче бокал күтәрелер исеме белән батыр дусларның. Тик күп түгел каплап бокалларны без табыннан бергә кузгалып, юнәлербез дуслар каны тамган киң кырларга җиңне сызганып. Ватык юллар, янган зур калалар без килгәнне көтеп яталар. Уянсыннар батыр тракторлар, уянсыннар кулда балталар. Кырны тутырып, алтын бодай үссен, ауган йортлар торып бассыннар. Җиңгән илнең хезмәт тире белән кырлар көлеп, шәшәк атсыннар.